من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ең бірінші енді шүкір мақтауларыбыз Аллах Тағала айтабыз енді. Екіншіден, шушы келмес мәхәллә әхілләріне айтасы келә бик зор рахмет. Аллах Тағаланың рахмәтләре яусын енді. Безне яхшы итеп кабул иттегез. Безне енді ашаттыгыз, шерттегез енді. Алхамдулилlah. Теге бір хәзрәт сөйли. Түбән Камада. Әйтә, бір араб килде ди. Бір ничә 20 еллык булган микән инде ул. Аны ашка чакырганнар инде, шушы арабны. Безнең бит инде ашларда нәрсә анда, теге элек Коръән укыйбыз инде, андары вагаз сөйләбез, андары садака тараталар. Садака таратканда ди, шушы арабка садакасы килгәч ди, тоже алада кисәгә тыга ди, алада кисәгә тыга ди. Андары аштан соң шундый сүзләр әйтте ди. Сезнең ди, монда Россиядә халык бик юмарт иткән ди. Ашаталар да, ишетәләр дә, ише акча да биреп җибәрәләр ди. Шуның өчен менә шушы килмес мәхәллә әхилләренә Алланың рәхмәте яусын. Ашаттылар, ишеттеләр, ише биреп җибәрәбез дип әйттеләр. Алхамдулилlah, Алланың рәхмәтләре яусын инде. Безне шулай итеп хөрмәтләгән өчен Аллаһ Тәгалә дә сезне шулай итеп хөрмәтләсен. Ике дөньяның да бәхетен дә бирсен. Амин. Я Раббым Алла инде. Инде вагазны нәрсә укыйсы килә сезгә. Инде иң беренче үземә насихат, аннары сезгә дә насихат. Без инде мин Малмыш районыннан килдем инде. Сезгә кунакка менә әзрәк гыйлем белән уртаклашырга инде. Гыйлем белән дигәндә, менә монда без мәчеткә килдек. Аллаһ Тәгаләнең гыйлемен өйрәнергә. Монда безне бер нәрсә дә алып килмәде. Илле дәмәгә нәрсә алып килде, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен гыйлем алу. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен гыйлем алу. Бу зур нәрсә, бу киченә нәрсә түгел. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен син гыйлем аларга килсәң, сиңа нәрсә була соң? Аллаһ Тәгалә нинди әҗирләр бирә? Бәлки сез беләсез, нинди Аллаһ Тәгалә әҗирләр бирә, әгәр дә Аллаһ та юлына килсәң, мәчеткә гыйлем алырга. Белмисезме, нинди Аллаһ Тәгалә саваплар бирә? Андары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, бер сәгать тие Аллаһ Тәгаләнең теге гыйлемен алу бер сәгать. 1000 рәкәгать нәфил намаздан да хәйррәк тие. 1000 рәкәгать нәфил намаздан хәйррәк бер сәгать гыйлем алу. Менә әгәр дә моны акча белән чагыштырсаң, акча белән күпме акча булыр безгә? Әгәр дә шушы гыйлем биргән, гыйлем алган өчен акча бирсәләр, монда мәчет тулык булыр инде. Мәчеттә күп кеше булыр. Но савапның мәгънәсе шунда, ташта кеше савабын кадерен белми ни өчен? Чөнки савапны тотып карап булмый аны. Ул савап акча кебек түгел. Мәсәлән, син эшкә кирдең, эшкә урнаштың икән, колхозгамы, заводкамы кирдеңме, или син бер кибеткә кирдеңме? Сиңа акча түлиләр, зарплата. 20,000 түлиләр, 50,000 түлиләр, 100,000 түлиләр. Кеше северларга китә, кичкенә вагончыкларда яши, бер ай буе риза даже булып тора, семьясыз да яшәргә. Шушы 100,000 өчен, 100,000 өчен инде. Савапның кадерен ни өчен кеше белми, чөнки менә әйттек инде, аны тотып карап булмый, акчаны тотып карап була. Шулай бинаны салганда, бина мәсәлән, аның да нәтиҗәсе күренә. Менә фундамент салдың, күрдең, уже фундамент бар. Стенасын салдың, уже стенасы бар. Түбәсе, андары җылы кертәсең монда. Уже күрәсең, тошта аның уже менә нәтиҗәсе бар. Намаз укыйсың, ураза тотасың, садака бирәсең, аның әҗере күренми. Әмма кайчан күренә ул? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хадисендә килә, мәйтне зата ди 3 нәрсә ди. Нәрсә зата? Аны гаиләсе зата ди. Мәйтне гаилә зата.
Мәйтне аның малы зата дейді. Мәйтне аның гаммәләре зата дейді. Аның гаиләсе, семьясы кабергә керми, аның белән бергә кире кайтып китә. Күмә дә китә. Аның малы шулай ук аның белән бергә керми. Йорты да керми анда, вертолеты да керми, машинасы да керми, долларлар да керми. Юк, кире кайтып китә. Нәрсә белән калу анда? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. Да бер генә китә ди, аның белән ди, гамәлләр ди. Менә 2 метр, 1 метр безнең теге йортыбыз булачак иншалла. Бөтенебезнең вакыты җитәр, прописканы алыштырырга. Менә хәзер безнең прописка сезнең әйтәбез инде Кировская область, Килмийский район, Килмиздә мәсәлән, такая-то улица, шунда йортта яшисез. Но кайчандыр безнең прописка булачак зиратта. Бөтенебезнең инде. Сезнең дә, минеке дә бөтенебезнең инде. И шушы 2 метр, 1 метрга карап, үзебезгә нәтиҗә ясарга кирәк нәрсә анда әзерләдек. Анда валюта үзгәрә. Монда долларлар кирәк безгә, монда рубльлар кирәк, евролар кирәк монда, йортта кирәк, машинада кирәк. Но тегендә кирәк. Евро түгел. Евро уже анда бармый анда уже. Всё. Анда рубли да бармый анда уже. Йортта кирәк түгел, анда икенче төрле тормыш бөтенләй. Нәрсә кирәк анда? Менә безнең изе гамәлләр икән. Изе гамәлләр кирәк. Изе гамәлләр җыйсак, кабергә алып барсак, безгә Аллаһ Тәала вәгъдә әйтә, кабердә дә, кыямәт көнендә дә җәннәткә кертергә иншалла, кыямәт көннән соң иншалла. Кабердә дә яхшы тормыш безгә Аллаһ Тәала вәгъдә әйтә. Әгәр дә безнең изе гамәлләр белән китсәк теге дөньяга инде иншалла. Шуның өчен әгәр дә без монда мәчеткә килдек, гыйлем алырга, күпме савабы була? 1000 рәкәгать нәфил намаздан да зуррак күбрәк була. 1000 рәкәгать нәфил намазны без укыганыбыз бармы әле? Аңар күпме вакыт китә? Менә без көненә укыйбыз фарыз намазын 17 рәкәгать, сүннәт намазын 12 рәкәгать, 29 була уже. Яннары витр ваҗиб укыйбыз 3 рәкәгать, 32 рәкәгать була. Бер сутка эчендә инде. Кемдер андары мәчет намазын укый дополнительно инде, кемдер может өйдә дә нәфил намазлар укырга. Но 1000 рәкәгать күпме кирәк вакыт укырга менә. Монда 1 сәгать эчендә без шул хәтле савап алып китәбез. Андара тагын бер хадистә килә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, кем Аллаһ Тәаланың йортына килеп гыйлем ала икән, аңар хаҗ савабы языла диде. Менә сез монда атнага ничә тапкыр гыйлем алырга киләсез, или гыйлем бирәсез. Кемдер 1 тапкыр, кемдер 2 тапкыр. Җомага килеп 1 тапкыр инде әйтәбез. Кемдер менә монда дәресләргә килә 2 тапкыр. Атнасына 2 хаҗ кылган кебек савап языла. Или 3 хаҗ кылган кебек савап языла. Ул гына түгел, кем мәчеткә килде җәмәгать намазына, аңар да хаҗ савабы була ди, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. Менә чтобы мәчеткә килер өчен кирәк беренче гыйлем, андары Аллаһка ышану. Яндары гына мәчеткә кеше килә, намазлар укый Аллаһ ризалыгы өчен. Менә Аллаһ Тәала юлында без әлхәмдүлилләh. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Аллаһ Тәгаланың кайда гына булмасын ди, менә Аллаһ Тәгаланың йорты була монда. Кешеләр җыелалар икән, ни өчен теге Аллаһ Тәгаланың гыйлемен өйрәнер өчен җыелалар икән, Аллаһны искә төшерергә. Анда Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, фәрештәләр иңә ди. Менә алар фәрештәләр монда хәр. Без аларны күрмибез. Һәм кешегә тынычлык төшә ди. Менә монда мәчеткә килеп, әле кемнең күңеле теге авыр булып китте. Юк, без монда киләбез, күңелләребез тынычланып китәбез. Менә элек эшләгәнем бар бер шәһәрдә, Татарстанда инде, Баулы шәһәрендә. Анда имам булып эшләгәч, киләләр садака салалар, имамны чакыралар дуга кылырга. Мин чыктым инде дуга кылырга. Бер ират садака салды, ничәдер сум.
Әйтә, хәзрәт, менә мин атна саен монда киләм, ди, садака салып китәм, ди. Күңелләр шул хәтле рәхәт булып китә, ди. Мин аңа әйттем, син атнага бер генә күңелең рәхәтләнеп булып китә. Ә без, димен, Аллаһ белән сөйләшәбез намазда 5 тапкыр. Безнең күңелебез 5 тапкыр күңелебез тынычланып китә. Мәйтә-мәйдә мәчеткә кил, җомага кил, намазга бас дидем яңгыр. Синең дә күңелең көненә 5 тапкыр тынычланыр дип әйттем. Атнага бер генә түгел, ә көненә 5 тапкыр. Ә безнең күңелләребез тынычлана микән намазда? Әле намазда без дөнья турында уйлыйбыз микән? Да шундый төшенчә бар, аль-хушух дигән. Беләсезме шундый төшенчә нәрсә ул? Аль-хушух бирелеп уку намазда. Аллаһ турында гына уйлап. Менә кулны күтәрегез, кем 100% Аллаһ турында уйлый намазда? Бармы андый кешеләр? Даже мин дә күтәрә алмыйм. Потому что намазда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи әйтте, шундый шайтан бар. Исеме Хинзаб. Истә калдырыз, Хинзаб исемле шайтан, алар күп алар. Азан әйткәч, шайтан кача, арттан теге һава чыгарып инде. Шунда хәтле кача, кайда азан ишетелми. Аннары кире килә. Азан әйтеп бетергәч. Камат әйтәләр, тан шайтан кача. Камат әйтеп бетергәч, тан шайтан килә. Намазга басабыз. Намазда бу турында уйла, теге турында уйла, теге турында уйла. Икеше онытыла. Дөнья турында уйлый инде. Дөньяда да дөнья, намазда да дөнья. Шуның өчен безнең күңелләребез намазда алай ук тынычланып китә алмый. Потому что тегендә дә дөнья, монда да дөнья. Монда килгәч, беренче үземә насихат, аннары үзегә насихат. Мәчеткә кердек икән, бер хәзрәт әйтмешли, үзебезгә перепрограммирование ясарга кирәк. Син кая керәсең? Син кемнең йортына килдең монда? Бу бит Аллаһның йорты. Бу минеке дә түгел, сезнеке дә түгел, бу Аллаһ йорты. Аллаһ йортында намазда уку. Шу хәле күп савап языла. Аллаһның йортын даже җыштыру күпме савап языла. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям вакытында анда пәйгамбәр саллаллаху мәчетендә, Мәдинәдә инде бер мәчетне җыштыручы булган инде. Бер вакыт бу мәчеттә күренми башлый. Где-то Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бер вакыт сорый, кая ул теге кеше ди, мәчетне җыштыручы ди, что-то күрмим аны ди. Ник пәйгамбәр әйтә, ник үлде инде ул, күптән инде үлде дип әйтәләр. Или бер айдан соң үлде микән, истә түгел инде ул хадисны. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, нигә миңа әйтмәдегез ди. Барды зиратка, дуга кылды аның өчен. Уйлап карыйк, Аллаһ Тәгаләнең илчесе шушы җыштыручыны нинди дәрәҗә икәнен күрсәтте. Җыштыручы гына әле бу. Кем монда муазин булып эшли, кем монда имам булып эшли, аның күпме савап була. Кем монда мугаллим, мугаллимә булып эшли, күп аңар Аллаһ каршында хөрмәт була. Безгә бик мөһим, Аллаһ Тәгалә безне хөрмәт итә. Бик мөһим, аннан да мөһимрәк әйбер юк. Әгәр дә безнең белән Аллаһ разый булса. Әгәр дә безнең белән Аллаһ разый булса, без бу дөньяда да бәхетле. Ахиратка күчкәч тә Аллаһ та безгә аны җәннәтне бирәчәк иншаллаһ. Ормадызмы? Әле бу вагазның теге вступительная часть булды әле. Ул шәйтмешли. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инна фи хулкис самавати вал ард ва ихтилафил лейли ван нахар лааяатин лиулил албаб. Аллазина язкуруна Аллаха قياما وقعودا وعلى جنوبهم وتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار." Ali İmran suresi 190-191 ayetler. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә, беләсезме? Дөреслектә ди. Күкләрнең һәм җирнең барлыкка килүендә ди. Күкләрнең һәм җирнең барлыкка килүендә ди.
Андары төн белән көннең алышуында ди. Аятлар бар ди. Мөгъҗизалар бар ди. Уйлаган, фикерләнгән кешеләр өчен. Менә тышка чыгабыз. Күккә карыйк. Хәзер бер нәрсә күрәбез инде анда, күктә. Күкне күрәбез, кояшны күрәбез, кайвакны айда күренә. Болытларны күрәбез. Төнне чыгыйк. Төнне, әгәр дә болытлар булмаса, айны күрәбез, тулы ай булса. Андары күрәбез йолдызларны, матур йолдызларны. Сорау шундый туа инде менә. Шундый зур галәмне кем ясады микән? Мәсәлән, әгәр дә мин сезгә әйтәм икән, менә шушы телефонны беркем ясамады, үзеннән үзе баракка килде. Бу бит әйтәсен, мәсәлән, инде үзеннән үзе баракка килә алмый, аны кемдер ясады бит инде. Акылсыз сүз сөйләмәде монда дип әйтәсен бит инде. Әгәр дә мин сезгә әйтсәм, шушы стель үзеннән үзе баракка килде, юк. Шуның өчен шундый кагыйдә бар, үзеннән үзе баракка килмәй бер, һәрбер нәрсәнең ясаучы бар. Ясаучы бар. Моны кемдер ясады, моны кемдер ясады, моны кемдер ясады, үзеннән үзе баракка килмәде ул. Бу инде әйтәбез, телефон, компьютер. Бик катлаулы әйбер. Без аны белмибез дә. То есть içində нинди детальләр бар, без аны ачсак, берәсе анамыйбыз. Ул безгә кирәк тә түгел. Кем аны аңлый? Конструктор кем аны ясады. И безгә шушы конструктор инструкция бирде, менә шулай итеп кулланырга кирәк дип инде. Без аны шушы инструкция белән кулланабыз. Әгәр дә мин сезгә әйтсәм, үзеннән үзе баракка килде дип ышанмыйбыз бит. Безнең дә бар компьютер менә монда. Бар бит монда компьютер. Әгәр дә бу компьютерны, мондагы компьютерны чагыштырсак, кайсысы катлаулырак килеп чыга? Шушымы или шушымы? Шушы бит, име? То есть сложнорак, катлаулырак, шушы компьютер бит инде. Без шанабыз, что үзеннән үзе бу баракка килә алмый, аны кемдер ясады. Безнең акыл ничек үзеннән үзе баракка килә ала? Когда безнең акылыбыз, компьютербыз катлаулырак шушы компьютерга караганда. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә бит инде Коръәндә. Күккә карагыз, җиргә карагыз ди. Күпме мөгъҗизалар табасыз ди, но ул мөгъҗизаларны таба ала ди кеше кайсы? Кем уйлый, фикерли белә. Бездә бар маңгай күзе, бар күңел күзе. Кеше әйтә бит, мәсәлән, миндә бер ни гынах юк, әнә теге гынахлар, алар мәчеткә йөриләр, аларда гынахлар күп, шуның өчен алар мәчетләргә йөриләр инде. Минем бер ни гынахым юк, нәрсә мин мәчеткә йөрергә тиеш ди. Бер вакыт тоже теге бер вагаз сөйләгәндә әйткән менә бер кеше ди, теге без бер җитәкче намазга бастым дип әйтә мин. Аның гынахлары күп, ул басарга тиеш инде ди. Җитәкче бит инде. Мәсәлән, сорап бирсәң, синдә гынах юк, что ли? Без кешенең гынахларын күрә беләбез, ә үзебезнеке күрмибез. Даже бер хәзрәт менә монда телефонда, YouTube'та сөйли. Әгәр дә ди, бер кешегә бәла каза килсә, менә күрдемме, Аллаһ Тәгалә сине наказать итте гынахлар өчен дип әйтәбез ди. Безгә бәла каза килсә, мине буздылар дип әйтәбез ди. Кешенеке әйтәбез гынахлар өчен, мине буздылар, минем гынахлар юк. Ни өчен? Чөнки ике күзе бар кешенең. Берсе маңгай күзе, икенчесе күңел күзе. Күңел күзе күрми үзенең гынахларын. Сукыр ул. Гынахлары белән тулган аның, шуның өчен аны күрми генә. Сукыр ул. Менә элекке заманда шундый галимнар булган инде, зур галимнар яшәгәннәр, изге кешеләр яшәгәннәр. Бер хәзрәт сөйли, бер изге кеше дип әйткән ди шулай. Әгәр дә ди, ишек төбендә үлем фәрештә тора икән, и үлем фәрештә менә монда килеп әйтә икән. Самый яман җан чык дип. Мин иң беренче чыгарым ди. Менә изге кеше үзе турында уйлый иң гынахлы дип. Гынахлы кеше уйлый үзенең бик изге дип. Менә уйлап карыйк әле, үлем фәрештә монда әйтте икән.
Шык монда самый жаман жан. Беркем бармыйбыз анда. Даже самый яхшы жан дип әйтсә дә бармыйбыз, потому что безнең үләсебез килми беребезнең дә. Бу изге кеше әйтте икән, мин соң беренче шобарым, чөнки үзе турында уйлаган ул бик самый гөнаһлы дип. Менә изге кеше үзе турында уйлый, мин иң гөнаһлы дип. Гөнаһлы кеше уйлый үзе, мин иң изге кеше дип. Нәкъ шулай надан кеше дә гыйлемле кеше белән чагыштырганда, гыйлем кеше үзе турында уйлый, мин надан дип. Потому что гыйлем алган сайын үзеңне аңлыйсың, син ни дәрәҗәдә икән. Надан кеше аңламый. Аның күңел күзе сукыр. Ул уйлый инде, мин самый гыйлемле кеше дип инде. Андары Аллаһ Тәгалә монда дәвам итә. Вахтила фил лейли ван нахар. Төн белән көннең алышуында ди, бик күп гыйбрәтләр, мөҗизалар бар ди. Хәзер көн, бар төн. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, төнне баракка китердем ни өчен? Ял итәр өчен ди. Көнне ни өчен баракка китердем ди? Аллаһ Тәгаләнең фазиләтләрен эзләсеннәр өчен ди. Ягъни кәсеп итү анда һәм башка инде. Әгәр дә төн булмаса, һәр вакытта да көн булса, без ничек ял итәр идек? Дөньяда яшәп булмас иде. Әгәр дә һәр вакытта төн булса, көн булмаса, без ничек яшәр идек? Дөньяда да яшәп булмас иде. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә әйтә, карагыз ди, күпме мөҗиза бар ди, төн белән көннең алышында ди. Андары Аллаһ Тәгалә шушы аятта, дальше икенче аятта әйтә, «Аллазина язкуруналлаха». Койсалары ди Аллаһ Тәгаләне зикр итәләр. Нәрсә зикр? Искә төшерәләр ди. Кыяма баскан килеш Аллаһны искә төшерәләр. Ва кугуда утырган килеш Аллаһны искә төшерәләр ди. Ва ала джунубихим яткан килеш Аллаһны искә төшерәләр. Ва тафаккаруна фи халки самавати вал ард. Хам күкләрнең җирне барлыкка килүендә ди фикерлиләр, уйлыйлар ди. Раббана, Раббыбыз Аллаһ, ма халакта хада батила. Син шушы буларны тик кенә булай гына баракка китермәдең дип әйтәләр ди. Субханака, син бөтен кимчелекләрдән пак. Фақина газабаннар, безне тамы газабынан сакла дип шундый дуа кылалар. Кайтыйк шушы аятка, монда Аллаһ Тәгалә искә төшерә 3 халат. Менә психологлар әйтәләр, кеше менә шушында 3 халат бар кешенең. Нәрсә дип Аллаһ Тәгалә әйтә? Баскан килеш, утырган килеш, яткан килеш. 3 төрле положение, 3 төрле халат. Баскан килеш кеше либо монда минбарга басып вагаз сөйли, либо укытучы йөреп гыйлем бирә. Утырган килеш кеше тоже вагаз сөйли ала, но күбрәк ул гыйлем ала. Яткан килеш әйтәләр психологлар, либо ул авырта ди, ятып тора, либо ул йокларга җыена ди. 3 төрле халат. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы 3 төрле халатта Аллаһ Тәгаләне искә төшерәләр. Без басып торабыз. Имам минбарда вагаз сөйли, Аллаһны искә төшерә. Халык монда тыңлый, утырып тора, Аллаһны искә төшерә. Киттек йокларга, зикр әйтәбез. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кем йоклар алдыннан ди аятул курси укый ди, Аллаһ Тәгалә бер фәрештәне җибәрә ди, ул аны саклый ди, уянганча хәтле диде. Менә йокы алдыннан үзенең зикрләре, дугалары бар. Без аны кулланырга, өйрәнергә кирәк, аны кулланырга кирәк аны йокы алдыннан. Менә без Аллаһ Тәгаләне искә төшерәбез. Но Аллаһ Тәгаләне искә төшерү тоже төрле дәрәҗәләр кешедә. Biz монда бөтенбез бергә килеп намаз укыйбыз. Фикъ буенча да без бөтенбез бастык, кыямда басып торабыз, Фатиха укыйбыз. Рукугка бүгелдек, сәҗдәгә киттек. Бөтенбез бер. Аны эштәге халат һәрбер кешенең аерыла икән. Кемдер дөньяга чумган, сәҗдәгә китә, но дөнья турында уйлый. Кемдер бераз Аллаһны искә төшереп ала, конечно, сәҗдәдә. Кемдер күбрәк Аллаһ турында уйлый. Шуның өчен
Аллаһ Тәгаләне зикр итү 3 төрле халәт бар. Искә калдырырыз. 3 төрле халәт, 3 төрле итеп Аллаһ Тәгаләне искә төшерергә була. Зикр итәргә була. Тел Субханалла дип әйттек. Менә тәсбих тота бит, субханалла, субханалла дип инде. Әлхәмдүлилләх. Субханаллаһи түгел. Субханаллаһи, субханаллаһи, субханаллаһи. Менә шулай итеп кирәк аны әйтергә. Тел белән була. Икенчесе йөрәк белән, калиб белән. Менә субханаллаһи дип әйтәбез. Субханаллаһи дип. Бу тел белән генә әле йөрәккә кермәде. Йөрәк белән субханаллаһи, йөрәк аркылы үткәрәбез. Субханаллаһи дип. Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелекләр бар. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә мактау. Аллаһу акбар, Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсә бийек. Менә йөрәк белән искә төшердек. Бу уже икенче халәт. Өченче халәт тел белән дә, йөрәк белән дә. Бу менә бу самый зур дәрәҗә икән. Тел белән генә Аллаһ Тәгаләне искә төшерү, галимнәр әйтәләр, савабы бар. Савабы языла. Но күңелгә тәэсир итми. Күңелгә тәэсир итми. Менә бер хәзрәт вагазда сөйли. Мәсәлән, бит инде без муллалар, абыстайлар бар, мугалимәләр бар. Безне ашка чакыралар, ашта Кур'ан укыйбыз. Менә бу Кур'ан укыганда кешенең бар калибы, менә монда йөрәк. Тоже төрле халәт. Либо ул калибның өстененә китә Кур'ан укыганда. Либо эченә кереп, бөтен әшәкелекне чыгарып, юкка, то есть чыгара. Әшәкелекне чыгара кешедән. Чистара. Аннары аптырыл нишәп, муллалар бер-берсе белән талаша микән дип, нишәп абысталар бер-берсе белән талаша микән дип, үзе Кур'ан укый. Кур'ан аның өстененә китте калибның. Йөрәгенә кермәде аның. Үзгәртмәне аның йөрәген. Просто өстененә китте ул. Кур'ан укып, уланы йөрәк аркылы үткәрергә кирәк. Ничек? Уланы кеше холкын Кур'ан укып, үзен үзгәртергә кирәк, үз өстенә эшләү. Менә Аллаһ Тәгалә безгә динне иңдерде, нинди максат белән? Ашта гына укыр өчен түгел. Анда да кирәк, но кешенең халәтен үзгәртер өчен. Теге әйтәләр бит әле, мәчеттә анда җүнле кешеләр йөрми дип инде. Анда әйтүчеләр бар. Ничен алар алай әйтәләр? Алар бит безнең кимчелекләрне карап кына торалар. Без монда мәчеткә килдек, только намазга бастык, безгә 60 яшь, мәсәлән, 70 яшь. Әле без намазга яңа бастык. 60 яшькә хәтле син нинди булдың? Синең йөрәк халәте нинди? Синең анда аракы тулган, тәмәке тулган, гайбәт тулган, йөрәгенә синең анда сүгене тулган. Аны кая куясың син аны? Бер намаз белән аны бетереп булмый. Аны өстендә эшләргә кирәк. Кур'ан аркылы гыйлем алып, Аллаһтан куркып, постепенно үзенең характерны, үзенең холыкны яхшы якка үзгәртергә кирәк. Ни өчен Аллаһ Тәгалә безгә шушы динне бирде? Халатны яхшы якка үзгәртер өчен инде. Так, дәвам итәбез, иншалла. Менә монда без үттек хәзер зикрне. Тел белән әйтү, йөрәк белән, һәм тел белән, йөрәк белән. Тел белән, йөрәк белән әйткәндә, ул безнең йөрәккә тәэсир итәчәк, иншалла. Тынычлык бирәчәк. Күңел тынычлыгын бирәчәк, ләззәт бирәчәк. Ни өчен без намазда ләззәт таба алмыйбыз? Чөнки күңелебез әллә кайда йөри. Намазда анда ләззәт бар. Мөхәммәд пәйгамбәр сәлам намаздан чыгасы килмәгән. Әйткән, бия Билал ди, әйдә азан әйт, әйдә намазда ял ит әле дип. Безнең ничек килеп чыган намазда? Бер хәзрәт әйтмешли. Кабута безнең теге намаз, теге 5-нче тәгәрмәч кебек ди. Ну, ни туда, ни сюда. Мәсәлән, намаз вакыты җитте. Без эш белән мәшгуль. Эштән бүленәсе килми, мәчеткә барасы килми, шул хәтле эштән
Рахат бит инде, кай вакытта эштә ләззәтләнәбез бит инде. Чыгасы да килми. Ә монда бүленергә кирәк, намазга барырга кирәк, намаз укырга кирәк. Менә намаз буенча инде. Менә шуның өчен намаз укыганда безнең инде намазга басканда кирәк контрольдә тотарга үзебезнең йөрәкне. Менә бастык, әлхамдүлиллаһи раббил галәмин дибез. Нәрсә дигән сүз ул? Бөтен мактау Аллаһка, галәмнәрнең хуҗасына. Раз пауза ясадык. Ар-Рахманир Рахим. Аллаһ Тәгалә рахимле, шәфкатьле, рахимле, Малик яумиддин. Кыямәт көненең патшасы Аллаһ Тәгалә. Кыямәт көненең патшасы. И менә бу пауза ясап, Аллаһ Тәгаләне искә төшереп, постепенно йөрәкне үзгәртергә тырышырга кирәк, йөрәккә кертергә кирәк шушы Коръәнне, зикрне, чтобы ул йөрәкне үзгәртсен. Менә бер хәзрәт сөйли, бер кеше дә килде ди, самолетта очырга куркам ди. Хәзрәт әйтә, менә шундый китап бар, дуга китабы, давай укы әле дип әйттем ди. Ул дуга китабын тотты, укый, что-то булышмый бу ди. Бар, самолетта очырга куркам ди. Хәзрәт әйтә, күп укы. Күп итеп укы. Ул укый, озак укыды. Менә анда сеңде. Әйтәм, все, менә хәзер кирде инде ди. Хәзер моның белән үлсәң дә була инде дип әйтә ди. Менә Коръәнне укыганда йөрәккә сеңдереп укырга кирәк. Тасбих тотабыз, субханаллаһи. Йөрәк аркылы үткәрә, субханаллаһи. Йөрәк аркылы үткәрә кирәк. Яңдары ул йөрәкне тынычландыра. Йөрәккә тәэсир итә. Кеше йомшара башлый. Калыпны йомшарта. Ә калып ул шундый әйбер, ул каты була. Аллаһ та Коръәнни Кәримдә китерә мисал, таштан да каты була ди йөрәк ди, кешенең ди. Таштан да катырак була ди. Ә моны йомшарта Аллаһ Тәгаләне искә төшерү. Но Аллаһ Тәгаләне искә төшереп калыпны йомшартмаса, демәк аңар йөрәккә кермәгән. Дәвам итәбез сандары. Аллаһ Тәгалә Коръәнни Кәримдә әйтә, безгә күрсәтә, тирәнгә карарга кушай Аллаһ Тәгалә безгә. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фанянзур инсану иля тагамих." Кеше карасын ди үзенең ризыгына ди. Безнең өстәлебездә ризыклар бар, әлхәмдүлилләһ, монда ризыклар бирделәр. Алабыз гади гына ипи. Ипинең бәясе ничә сум? Монда ничә сум тора? 33 сум торамы? 40 сум тора. Яра 42 сум. 42 сум инде ул нәрсә, ул кешегә артык күп түгел инде ул. Шәһәрдән бердең бер буханка ипи бер кешегә бер суткага җитә ул, бер ризык булмаса да. Но аның бәясе 42 сум микән? Хәзер давай шутлап карыйк әле. Беләбез, ипинең инде бәясен куйды кибет. 42 сум. Кибеткә хәтле без куя килдек инде ул пекарнядан, пекарня үзенең бәясен куйган. Алар ун сатып алганнар, анда да үзенең бәясен куйганнар инде. Инде ул ипи безнең басуда булса, колхозда үзенең бәясен куйган. Но Аллаһ Тәгалә әйтсә икән, ипи бит инде кая үсә, җирдә үсә бит инде. Җир өчен миңа түләгез дип әйтсә, ипинең бәясе ничә миллион булыр икән? Яңгыр өчен түләгез дип әйтсә, ипинең бәясе ничә миллион булыр икән? Кояш өчен түләгез дип әйтсә, ипинең бәясе күпме булыр икән? Менә без монда отоплениены включайтабыз кышкыны. Отопление өчен түлибез. Акча кирәк бит, отопление кирәк. Ут өчен түлибез, ут өчен түләмәсән, өзәләр дә китәләр. Аллаһ Тәгаләнең җылысы килә кояштан. Аллаһ Тәгалә үзенең җылысын изми бит. Аллаһ Тәгаләнең кояшыннан килә безгә нур, яктылык. Яктылыкны Аллаһ Тәгалә изми бит. Кем аны өчен шөкер итә? Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, мине ди куллардан ди Аллаһ Тәгаләнең кулларын бик аз шөкер итүчеләр ди, бик аз шөкер итә. Кем Аллаһка рәхмәт әйтә менә ипи өчен? Без әйтәбез, әлхәмдүлилләһ, дуа укыйбыз, әлхәмдүлилләһи ләзи атгамана ва сақана ва җана муслимин.
Бөтен мактау Аллаһка, безнең ашаткан өчен, безнең ишеткән өчен, безнең мусламан кылган өчен. Ул безнең автоматически килеп чыга да, йөрәк белән дә әйтелми анда. Ә моны әйтергә кирәк, чыннан да күңелдән Аллаһка ярапмам Алла, менә син ашаттың, чирттең безне, рәхмәт сиңа шушы ипи өчен. Андары Аллаһ Таала әйтә: "Инна сабабнал ма'a sabba." Без мул итеп яңгырлар яудырабыз ди. Менә җәй көне яңгырлар яуды. Уйлап карыйк әле, менә өстә булып килә яңгыр белән. Ничә тонна бар анда су? Санап карагыз бармы? Без белмибез анда. Ничә тонна өстән һавадан ишеп килә безгә. Яңгырны Аллаһ та яудыра безгә безопасный образом инде рус әйтмешли. Ягъни тамчы белән ява безгә. Бу Аллаһ Тааланың рәхмәте түгелме, Аллаһның рәхмәте? Аллаһ Таала яңгырны гына яп, өстәлдә ипи булмый, өстәлдә ит булмый, туарыклар булмый, бернәрсә булмый өстәлдә. Бөтенебез ач калабыз, Алла сакласын. Анда алтын да булышмый сиңа, долларда да булышмый сиңа, евроларда булышмый сиңа. Менә шуның өчен Аллаһ Таала әйтә, миңа рәхмәт әйтүчеләр бик әз кеше ди. Аннары Аллаһ Таала әйтә: "Сумма шақақнал арда шаққа." Аннары без җирне ярабыз ди. Ягъни орлык утырткач, ул җирне ярып чыга икән. Бер хәзрәт бер вагызында сөйли, орлык ди җирдән ярып чыга. Беләсезме, нинди атмосфера белән? Менә тәгәрмәчкә һаваны качет иткәч, анда 2 атмосфера була, шулай бит. Монда да шул тирәсе буладыр инде ул, 2, 3, 4 атмосфера. Орлык чыга җирдән 400 атмосфера белән дип әйтәләр. Шуның өчен ул асфальтны да тишеп чыга. Ташны да аркылы килеп чыга. Тоталмый асфальт. Потому что давлениесе көчле астан бәрә. Аллаһ Таала шулай итеп аңар куйган. Аннары безнең инде балаларыбыз бар, әлхәмдүлилләh. Монда умартачылар бармы? Юкмы, мин үзем умартачы булгач, аның турында сөйләргә яратам. Умарта буенча инде кортлар буенча. Бар. Әлхәмдүлилләh. Хәзер карый кортларга. Бер пчеловод әйтмешли, кышкыны дие, корт. То есть менә без кышкыны чыгарабыз бит, кышкыдан соң инде ул теге яз көне чыгарабыз. 20 мең корт ди примерно анда. 20 мең корт. Җәй көне 80 меңгә хәтле җитә ди. Ул примерно инде. Шулай 80 мең корт. Бер ояда. Менә бу килмәздә ничә мең халык яши? 10 мең бармы? 6 меңдәр. Тегендә 80 мең бер шәһәр, бер яшендән бер шәһәр. Шушы кичкенә генә килмәс өчен 6 мең халык өчен үзенең главасы бар, замнары бар, полицейскийлар бар анда, медицина бар. Кортларның да бар үзләренең полицейскийлары бар, сакчылары. Кортларның да бар главасы. Анда матка бар инде. Главаның элитасы бар, замнары дип әйтәбез инде. Рабочий кортлар бар, ата кортлар бар. Һәр бер корт үзенең вазифасын белә. Тумыштан ук. Кеше тумыштан ук белми әле. Кешегә вазифаны өйрәнер өчен кирәк мәктәпне 10 ел укырга, университетта еще укырга. Анда гына ул үзенең вазифасын белә башлый. Корт ул мәктәптә дә укымый, университетта да укымый, аның безнең кебек акылы да юк. Каян беләләр алар именно үзләренең вазифаларын? Аллаһ аңар куйган шундый вазифа. Яндары бер видеода карадым, бер умартачы сөйли. Корт уша, алып кайта нектар. Ул бала алып кайтмый, ул нектар алып кайта. Алып кайта нектар, тапшыра кортка, икенче кортка инде. Теге кортның инде укыган 2 ашказаны бар. Берсе үзенеке, берсе бал ясый торган. Шушы ютада, шушы бал ясый торган ашказаны аркылы үткәрә дә кире чыгара, тапшыра икенче кортка. Икенче корт нак шулай
Хаба, ашказан өлкәдә 3нче корт. Шулак 100-150 корт үткәч кенә дие, бал була әле ди. Миллиграмм какой-то алып кайта нектар, әле күпме процесс үтәргә кирәк. Шул бал булсын өчен. Аллаһ безгә шундый нимәтләр бирде. Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа шөкр итүчеләр бик әз ди. Бик әз ди. Шушы бер хәзрәт сөйли, 300 грамм бал җыяр өчен 300 грамм бал җыяр өчен. 300 грамм инде ул менә бу безнең кичкенә нәрсәдә без аның теге ашыйбыз инде. 17 мең корт шып, ничәдер миллион чәчәктән нектар җыеп бал ясыйлар икән. Әле какой-то кичкенә генә теге бал без ашыйбыз. Алар бит инде кемдер 100 штук тота, кортларны 200 тота, тонна теге баллар була кешеләрдә инде. Кем бирде аны? Аллаһ Тәгалә бирде. Тоже бер хәзрәт китабында яза. Бер вакыт дие. Теге урман кырыеннан үткәндә дие. Харым дие, бер умартачы. Кортлар кара бери. Пенсия яшендә дие. Битлек кигән дие. И хәзрәт анда яза китабында, мин яна килдем дә ди, әйтәм дие. Беләсеңме дие, менә шушы баллар, кортлар, бу бит синеке түгел дип әйтәм ди. Аллаһныкы дип әйтәм ди. Теге видимо ул какой-то атеист булган микән инде, ул ышанмаган Аллаһ Тәгаләгә инде. Ул ашу чыкты ди, бите кызарды ди. Әйтә ди, миңа бер кемдә дә бирмәде ди шушы балны ди. Ни мулла да бирмәде, ни Аллаһ да бирмәде, үзем таптым дип әйтә ди. Имештер теге кешене теге ачлык тот сиңа күктән явыр дип әйтә инде. Үзенең капчыкны лай тот, күктән сиңа явыр дип инде. И хәзрәт анда яза инде. Ашу чыккан вакытта ди, мияны калдырдым ди. То есть ашу чыккан вакытта кешенең акылы томалана, бесполезно аңар анатырга. Бер примерно 10 минут көткәндер, тынычланганны. И шул вакытта иштән Аллаһтан дуга сорадым ди. Я Раббым, Аллаһ шушы адашкан бәндәгә миңа ярдәм ит инде дип, аңар анатырга шушы мәсьәләне инде. Тынычлангач, сорыйм ди, сөйләсәм буламы соң? Ну, ярар инде, хәр сөйлә инде дип әйтә ди. Сөйли башладым дип әйтә хәзрәт. Менә корт оша, аңар бит инде энергия кирәк. И хәзрәт яза, бензин, соляр, син аны заправлять итәсеңме соң ди? Юк, мин түгел дип әйтә ди. Канатлар кирәк, канатларны син ясадыңмы соң ди? Мин түгел ди. Андары кортларга гыйлем кирәк. Син бүтән кортларны чыгарып, парталарга утыртып, син шо аларны гыйлем бирдеңме әле дип әйтәм ди. Юк, бирмәдем ди. Андары бал булсын өчен чәчәкләр кирәк, чәчәкләрне син үстерәсеңме? Юк, мин түгел ди. Чәчәкләр үссен өчен яңгыр кирәк, яңгырны син яудырасың? Мин түгел ди. Үссен өчен кояш кирәк, кояш синекеме? Юк, минеке түгел ди. Николайса бар да ди, теге шприц белән җыеп бир, аннан балны үзеңә дип. Яндары ди, шушы умартачының теге әкрен ди, теге үзенең хатасын анагач, анады дип әйтә инде. Ялды ди миннән ди. Менә күп кеше надан, ана бетерми, шушы турында уйламый даже. Ул мин таптым дип. Аллаһ та бирмәсә, ул таба алмый аны. Андары Аллаһ та әйтә, фәәмбәтнә фиһа хабба. Без анда урлык үстердек ди. Ва гыйнаба ва кадба, без виноградлар, люцерналар үстерәбез ди. Ва зайтуна ва нахла, без ди зайтун агачларын үстерәбез ди. Андары пальмалар үстерәбез ди. Ва хадака гульба, куе җимеш бакчаларын үстерәбез ди. Ва факихату ва абба, төрле җимешләр, фрукталар үстерәбез ди, пишән үстерәбез ди. Матагаллакум ва ан'амикум, сезгә файда булсын өчен, һәм сезнең мал туарларыгызга файда булсын өчен дип инде. Менә Аллаһ Тәгалә безгә шушы Коръән аятларны прямо төрттереп, күрсәтеп безгә аңлата әйтә. Без аны укып белергә тиеш, тәфсирен аңлап, фикерләргә кирәк шушы буенча инде. То, что Аллаһ Тәгалә безгә моны тәк кенә бирмәде, рәхмәт әйтергә кирәк Аллаһ Тәгаләгә.
Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вашкуру ниъматаллахи ин кунтум ияху та'будун." Аллаһ Тәгалә биргән нимәтләргә шөкр итегез ди, әгәр дә сез аңар табынсагыз ди. Менә әйттек инде, шөкр итү була йөрәк белән дә, тел белән дә, агъзалар белән дә, мал белән дә. Менә шөкр бүленә дүрткә. Йөрәк белән шөкр итү. То есть без йөрәк белән ничек шөкр итәбез? Шушы ниъмәт Аллаһтан икәнен таныйбыз йөрәк белән. Тел белән без әйтәбез әлхәмдүлилләh дип, менә ашагач. Аллаһка мактау, шөкр Аллаһка дип әйтәбез. Агъзалар белән ул намаз укыйбыз. Мал белән гышырын чыгарабыз, закатын чыгарабыз. Менә бу Аллаһка рәхмәт әйтү була. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләгә шушы нәрсәләр белән шөкр итсәк, Аллаһ та нәрсә дип әйтә безгә Коръән-и Кәримдә? Нимәтләрне өстим ди. Ягъни галимнар әйтәләр, әгәр дә кеше агъзалар белән намаз укый икән, йөрәк белән шөкр итә, ул Аллаһка шөкр итте ди. Кем намаз укымый, гыйбадат кылмый, ул Аллаһка шөкр итмәгән дип әйтәләр. Даже кеше Аллаһка шөкр дип әйтсә, ни өчен? Чөнки Аллаһка буйсынмый. Бу нимәтләр бит инде Аллаһ та бирде. Ишун өчен Аллаһ та куша безгә аңар буйсынырга, намаз укырга, ураза тотарга, хаҗ кылырга. Без буйсынгач Аллаһка рәхмәт әйтәбез. Аллаһ Тәгалә безгә нимәтләр өсти. Ни нимәтләр баракка килә? Намаз укыгач. Күңел тынычлыгы баракка килә. Мәсәлән, кешедә зур йорт бар икән, машина бар икән, күп итеп акча бар икән, күңеле тыныч булмаса, ул шушы малдан бәхет таба алмый. Ни өчен? Күп байлар үз-үзенә кул салалар. Даже бер хәзрәт сөйли, статистика күрсәтә ди, иң күп кул салучылар ди, ул Европада икән. Швециядамы или Швейцариядамы шунда. Ул иң бай дәүләтләр анда. Нәрсә җитми? Байлык бар. Менә күңел тынычлыгы җитми. Менә Аллаһ Тәгалә нимәтен өсти, намаз укучыга күңел тынычлыгын бирә. Ураза тотучыга күңел тынычлыгын бирә. Без ураза тотабыз көне буе, ерас андары авыз ачабыз. Рәхәт булып китә. Ашказанга да, телгә дә, һәм йөрәккә дә. Әлхәмдүлилләh, ураза тоттым дип әйтәбез. Аллаһ ризалыгы өчен тоттым, теге дөньяга без савапны җибәрәбез. Мал белән шөкр итү, гышырны чыгару. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә анда нимәтләрне өсти иншаллах. Нимәтләр, күңел тынычлыгы бар, шушы малның бәрәкәте бар. Балаларның бәрәкәте кирәк әле, балалар кирәк әле, тынычлык кирәк, сәламәтлек кирәк. Шушы Аллаһ Тәгалә шушы нимәтләрне өсти намаз аркылы, ураза аркылы безгә, әлхәмдүлилләh. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фаскуруни азкурукум вашкурули ва ла такфурун." Мине искә төшерегез ди, мин сезне искә төшерәмен ди. Миңа шөкр итегез ди, миңа күфрлек кылмагыз ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләне искә төшерсәк, Аллаһ безне искә төшерә. Менә уйлап карыйк әле, мәсәлән, безне берәр җитәкче искә төшерде икән. Или берәр губернатор, или президент искә төшерде безне. Бу Аллаһ Тәгалә үзе безне искә төшерә. Безгә кирәк просто аны зикр итәргә, Аллаһ Тәгалә искә төшерә намаз укыганда инде. Яндары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва истә'әззән раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум." Сезнең Раббыгыз ди, хөкем кылды ди, әгәр дә сез аңа шөкр итсәгез, ди, нимәтләрне өстим ди. "Ва ла ин кафартум инна газаби ла шадид." Әгәр дә күфрлек кылсагыз ди, минем газабым каты дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Шөкр итсә инде, галимнар әйтәләр, кеше күбрәк нимәткә ия була. Кем шөкр итми, ул газапка дучар була. Шөкр итү инде ул бөтен йөрәк белән нимәтләрне тану, Аллаһ Тәгаләне мактау биргән нимәтләр өчен мактау. Әгәр дә алай булмаса, ул шөкр итми дигән инде. Аргансыздар инде. Монда озак түгел, һәр тагын берничә минут ишелеп бетерәм иншаллах. Андары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлаһу ахраҗакум мин бутуни уммахатикум ла тәгъламуна шай'a." Монда бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтте бит инде, менә күкләргә кара, җиргә кара ди. Менә хәзер Аллаһ Тәгалә безгә үзебезгә юнәлттерә. Нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә сезне ди ана карныннан чыгарды ди. Ла тәгъламуна шай'a, сез бер нәрсә белмәдегез ди.
وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ Сезгә ишетә торган колаклар бирде ди. Вәл абсара күрә торган күзләр бирде ди. Вәл афида йөрәкләр бирде ди. Ләгалләкум ташкурун бәлки шөкр итәсез ди. Бу инде Нахл сүрәсе 78-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Шушы аятка кайтыйк хәзер. Без бөтенебез чыктык ана эчендә. Бөтенебез илләдә мәгәр Адәмнән башка һәм Хавадан башка. Адәм анда ана карны булмады. Ул сабый килеш булмады. Хава тоже шулай ук. Башка кешеләр безнең кебек бөтенебез ана карнынан чыктык. Ана карында булганда без беркем юк идек. Без вообще беркем юк идек. Без юк идек бөтенләй. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә, мин сезне бер тамчы итеп ясадым ди. Аннары ишкан кан иттем ди. Аннары ит кисәге ди. Аннары сөякләр барка китердем ди. Сөяккә итләр, ит кирттем ди. Кеше рәвешенә керттем ди, җан җибәрдем ди. Фәтабаракаллаһу ахсанул халикин. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт булсын. Иң күркәм барка китерүчегә дип әйтәбез. Без ана карнынан чыккач, ана карында булганда безгә Аллаһ Тәгалә бирде күзләр, колак, йөрәк. Тәфсир галимнәре әйтәләр, шушы 3 агъза белән кеше гыйлем ала икән. Әгәр дә күзләр булмаса, колак булмаса, йөрәк булмаса, акыл булмаса, без гыйлем ала алмыйдык. Гыйлем алып булмый, әгәр дә шушы агъзалар булмаса. Без гыйлем алабыз икән, без шөкр итәргә тиеш Аллаһка беренче. Аннары укытучыга рәхмәт әйтергә тиеш. Потому что ул безне өйрәтә. Иң беренче Аллаһ безгә шушы нимәтләрне бирде. Менә Аллаһ Тәгалә куша безгә уйларга, фикерләргә, шушы турында уйларга. Тош Аллаһ Тәгалә шушы нимәтләр безгә бирде Аллаһ Тәгалә шөкр итәргә. Андары тагын 2 аятны әйтеп китәсе киләселәр. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва мир рахматихи". Аның рәхмәтеннән ди, "Җагаля лакумул лейля" сезгә төнне барака китерде. "Ван нахара" сезгә барака китерде көнне ди. "Литаскуна фихи ва литабтаху мин фатлихи". Төнне барака китерде Аллаһ Тәгалә ял итәр өчен ди. Көнне барака китерде Аллаһ Тәгалә фазилатларын эзләсеннәр өчен ди. "Ләгаллакум ташкурун" бәлки сез Аллаһка шөкр итәсез ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә төн бар, көн бар, алхамдулилlah, бу Аллаһ Тәгаләнең зур нимәтләре, аның өчен дә без шөкр итәргә кирәк. Бер хадистә килә, бер кеше кыямәт көнендә китерәләр. Ул дөньяда 500 ел яшәгән. 500 ел буе Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылган. Аллаһ Тәгалә әйтә, моңар минем рәхмәтем белән иҗмакка кер дип. Теге кеше әйтә, юк, синең рәхмәтең белән түгел. Минем гамәлләрем белән кер дип әйтә. 500 ел буе гамәл кылган бит инде. Әс түгел, без монда 20 ел гына намаз укыйбыз, 30 ел гына намаз укыйбыз, ул 500 ел гыйбадат кылган. Аллаһ Тәгалә әйтер кыямәт көндә. Ярар алайса, аның бер күзен куйыгыз үлчәүнең бер якка, 500 ел гыйбадатын икенче ягына. Бер күзе бөтен гыйбадатны баса. Әкәлсә, без 500 ел гыйбадат кылсак та, бер күз өченгә без Аллаһка да түләй алмыйбыз. Шу хәлдә күп нимәтләр шушы күздә. Без аны даже ана битермибез, күп нимәтләр бар, менә шушы күздә генә инде. Без аны аңлый башлыйбыз кайчан без шушы нимәтне югалтабыз. Күз күрми башлады, кая китте бу нимәт? Менә аңлый башлыйбыз моның кадерен. Колак ишетми, менә кадерен аңлый башладык. Аяклары йөри, менә кадерен белә башладык. Икеше уйлый инде, күз күрә тиеш инде ул, колак ишетә тиеш инде ул. Юк, аны өчен без рәхмәтләр әйтергә тиеш Аллаһка, шөкр итәргә тиеш. Как бер хәзрәт тоже сөйли вагазда Казанда ди, 52 яшьлек бер ират килде ди мәчеткә. Хәзрәт ди, шөкрәле ди. Ул арак белән авырта башлаган икән. Шөкрәле дигән мәсәлән нәсәгәр килгән инде ул анда. Күрәсең, күңел тыныч таба алмаган. Әйтә икән хәзрәткә, хәзрәт ди, нишләп ди мине Аллаһ Тәгалә наказывать итә ди. Мин нәрсә эшләдем дип әйтә ди. Хәзрәт әйтә, син ничә яшь ди? 52 яшь. Менә син 52 яшькә хәтле Аллаһка бер тапкыр булса да Аллаһка рәхмәт әйттеңме соң дип әйтәм ди. Юк дип әйтәм ди. Әйтә ди. Менә 52 ел яшәп Аллаһка бер тапкыр рәхмәт әйтмәде. Как бернинди проблема булгач, Аллаһ виноват монда икән. Без теге күрәбез, теге бер бәла каза килгәч,
Именно біз концентрация бүтін нәрсе шуңар біздің инде. Ул бер генә бәлә каза килде. Біз күп неметләр безгә Аллаһ биреп тора, постоянно аны күрмибез. Менә шушы неметләрне күрә белергә кирәк. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вассанал инсана бивалидайхи". Без кешегә васыят итеп кылдык ди, әти әнигә изгелек кылырга. Хамалатку уммуху. Әниге сезне ди ана карнында йөртә ди авырлык белән, вахнан галя вахнин. Авырлык белән йөртә ди, авырлык белән йөртә ди. Ва фи салиху фи амейн. 2 ел имезә ди. Анешкурли шунчын миңа шөкр итегез ди. Вали валадейка әтиенигә рахмәт әйтегез ди. Иләйел масыр, сез миңа кайтачаксыз ди. Лукман сүрәсе 14-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә карыйга ала шушы аяткә. Аллаһ васыят итеп кылды әтиенигә нәрсә? Рахмәтле булырга. Әтиенигә изгелек кылырга. Аларга да уф әйтмәскә картайгач. Бер аятта килә хадистә, бер аятта килә. Әгәр дә әти әнигезде яисә берсе ди картайгач ди, сез аларга уф та дип әйтмәгез ди. Бер хәзрәт вагазда сөйли, мин шушы вагазны да сөйләдем яшьләргә ди. Яшьләр әйтә, без бит әтиеңгә уф дип әйтмибез ди. Хәзрәт әйтә, әле синең әтиңә 50 яшь, 60 яшь, сен Казанга бәрәңге тутырып җибәрә. Сиңа әле итләр тутырып җибәрә, акчалар биреп җибәрә, ул вакытта син аңар уф әйтмисең. Кайчан уф дип әйтмәгез ди, кайчан уже 80-не узгачмы, 90-не узгачмы, колагы ишетмәсә, күзе күрмәсә, урыс телендә ятса, менә шул вакытта аларга уф та дип әйтмәгез ди. Уф та дип әйтү ул була инде зур гынах инде. Менә Аллаһ Тәгалә үзеннән соң әти-әнине зур дәрәҗәгә куя. Элекке заманда, сахабалар заманында бер сахаба үзенең анасын күтәргәндә Кәбатулла тирәлек таваф кыла, хаҗга күрәсен килгән. Галим янына килгәндә әйтә, мин моның белән ди әнинең хакын үтимме ди. Ул әйтә, сине тудырганда ди бер ыңгырашу өчен дә түләмисең ди. Ул шушы анасын алып килгән ничә дистәк километр үзенә күтәреп стен, таулар аша бәлки үткәндер. Ул вакытта машиналар да булмады, бернәрсә булмады, иссидә 70-80 градус иссидә анда кояшта. Таваф кыла аны күтәреп. Шуңар карамастан галим әйтте, сине алып кайтканда ди дөньяга ди бер ыңгырашу өчен дә түләмисең ди. Яндары тоже берсе үзенең анасын өстенә күтәреп бәдрәфкә йөрткән икән. Күрәсен инде инвалид анасы булган, йөри алмаган, картайган инде. Бер галима килгәндә әйткән, мин шуның белән әнигә түлимме соң ди. Ул әйтә, юк, түләмисең ди. Чөнки кичкенә вакытта ди әниең сине ди тоже бәдрәфкә йөртте ди. Ул йөртте ди яшәсен дип, балам яшәсен дип. Син йөртәсен ди анаңны ди, качан бу хәл бетә инде дип йөртәсен ди. Менә безнең динебез ата-ананы бик зур дәрәҗәгә куя. Әти-әнинең хаклары бар. Алар исән булса, аларны хөрмәтләү, уфта дип әйтмәү, вафат булса, алар өчен дуга кылу постоянно. Менә үзебезгә гадәтләндергә кирәк постоянно Аллаһ Тәгаләдән көнә бер тапкыр булсамы, или намаздан соң булсамы, намаз сайын булсамы, әти-әни өчен дуга кылу. Раббигфирли ва ли валидайя ва ли муъминина кумул хисаб. Раббыбыз Аллаһ мине гафу ит, әтине гафу ит, бөтен муъминаны гафу ит, кыямәт көндә дип сорыйбыз инде. Или булай да үзебезнең тел белән дә сорасам була, Раббым, мине әтине гафу ит, әнине гафу ит дип инде. Әти-әнигә без ничек булышабыз? Алар вафат булгач, дуга белән. Кирәк түгел аларны өстендә ниндидер зур, бәяле шардуганнар куярга, или памятниклар куярга, ул хөрмәтләү булмый. Безнең динебездә әти-әни хөрмәтләү аны өчен дуга була. Нәрсә була соң әти-әнигә, әгәр дә без аны өчен дуа кылсак? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, бер кеше ди, җумака урнашкач, кыямәт көннән соң инде. Фәрештәләр килеп, аны өскәрәк алып китәрләр. Теге аптырау, ни өчен мине Аллаһ Тәгалә шулай дип дәрәҗәне күтәрде микән? Ул уже урнашкан, но фәрештәләр китеп, тагын да дәрәҗәсен күтәрделәр инде. Аңар әйтерләр икән анда, дөньяда булганда ди, синең балаларың ди, син өчен дуа кылдылар ди. Шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә синең дәрәҗәне күтәрде ди.
Һәм менә шуны белән инде тәмамлыйм мин. Субханакалла бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, әстәгъфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.